Тапшыруны дәвам итәбез, дуслар. Зур Чиркли авылында миннән сиңа сәламны үз иттеләр. Әлеге тапшыруны көтеп алып, яратып карыйлар. Моның дәлиле безнең почтага килгән бихисап хатлар. Аңлавыгыз буенча, алдагы сәлам дә әлеге авылга очачак. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Нугайбекова Фәрисә Биктимир кызы каршылый. Шул сәбәпле бар якыннары бергә җыелып аңа махсус бәйрәм иртәсе оештырырга булганнар. Беренчеләрдән булып уллары Мансур һәм Юнес, 3 килене Гөлнур, Илмира һәм Әнисә гаиләләре белән котлыйлар. Безнең якыныбыз 1946 елның 22 декабрендә салкын кышның аяз иртәсендә дөньяга аваз сала. Авыл баласы буларак билгеле, сугыштан соң елларда аларга җиңел туры килми. Эшне үз итеп, бала чактан ук саулык кызганмый хезмәттә үсәләр алар. Олыгаеп гаилә кыра. Үз мәхәббәтен очратып, татулыкта 3 улын дөньяга китерә. Гомер агышы аны хезмәт белән генә түгел, ә инде олы югалтулар белән дә сыный. Өлкән улын бик иртә бу дөньядан тартып ала, ләкин әниебез үзенең сабырлыгы аркасында барысы да Аллаһ Субханәһу ва Тәгаләдән дип кабул итә. Сынауларны лаеклы килеш үтеп, 2 улын олы тормышка бастырып, аларның бәхетләренә шатланып яши. Билгеле, яралы ана йөрәген берни дә бастыра алмый. Ләкин шөкер, 9 оныгы, 6 оныкчасы бүгенге көндә аның тормыш бизәге. Ул, Раббыбыз күрсәткән туры юлдан барып, намазларын укып, безне дугаларыннан чыгармыйча матур яшәп килә. Сөеклебез, ихлас күңелдән сине матур туган көнең белән котлап, олы бәхет телибез. Нык яратканыбызны, хөрмәт итүебезне белдерәбез. Син бит безнең өчен җир шарында иң гүзәл, иң кадерләнибез. Ходаем сиңа үзе саулыклы гомерләр бирсен. Безнең янәшәбездә 100 яшеңә җитеп, оннан да узып, бәхетле гомер ит. Туган көне бүген әниемнең, матур гомер яши дөньяда. Матур үзе, җыерчыклы йөзе, чәчләре шал, аппак булса да, 3 баласына бүлеп биргән йөрәгенең бөтен ялкынын безнең күз алдында картайды шул. Киң күңелле анам, алтыным. Тарсынма әле әнием бу дөньяны, сыкранма әле әнием авыр дип, яшә әле, озак яшә, бер киткәчтән булмый кайтып бит. Котлы булсын матур туган көнең, бер елмайчы, безне шатландыр, бәхетле бул, саулыклы бул берук, безне мәңге бала булып калдыр. Кадерле Фәрисә Биктимировна, бала оныкларыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Алар йыллаган матур җырны бергәләп тыңлыйк. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне сен тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый шибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет шатлык озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямлы үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен әле гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет
şatılık kızım ömür birsin Xuday yüzüne. Qarlar yava senin tuğan gününde, baqit şatılık kızım ömür birsin Xuday yüzüne. Senin tuğan gününde, baqit şatılık kızım ömür birsin Xuday yüzüne. Qarlar yava senin tuğan gününde, baqit şatılık kızım ömür birsin Xuday yüzüne. Qarlar yava senin tuğan gününde, baqit şatılık kızım ömür birsin Xuday yüzüne. Qarlar yava senin tuğan gününde, baqit şatılık kızım ömür birsin Xuday yüzüne. Baqit şatılık kızım ömür birsin Xuday yüzüne, birsin Xuday yüzüne. Фәриса апа, матур бәйрәм иртәгезне дәвам итеп, Пенза өлкәсеннән иң өлкән оныгыгыз Нурия гаиләсе белән сезнең хөрмәткә котлау хаты язганнар. Шуны чәчми-түкми укып китәм. Бүген иртәдән алып көне буе әбиемне уйлап йөрим. 3 баласы дип көне-төне ял, йокысыз йөгергән әбием бит ул минем. Үзе турында кайда ул уйлау, кайда ул затлы күлмәкләр кию. Бар булганын да безгә бирде. Бала оныклары өстәл янына тезелеп утыра торган идек. Әни чәйнек артында. Тавык суйган чак булса, тыкмач басып пешергән, телеңне йотарлык ашын безгә бүлеп тарата да, уртага табак тутырып ит куя. Иң зур кисәге әлбәттә бабайга. Безне кысты-кысты тавык ите белән сыйлый, ә үзенә арткы як кала. Әбинең арткы якны шулай үлеп яратуына шакката идем. Безгә күбрәк калсын дип шулай эшләгәнен соңрак төшендем. Әй әбием. Әбием улы яшендә булса да кешедән эш көтеп ятмый. Безне көтеп торамысың? Безнең әби бит ул. Ничек итсә итә, мунҗасында яга, өстәл тутырып ризыгында пешерә. Аның пирожкилары билләһи телеңне ятарсың. Әчелтәрле табикмәкләре, ул бәлешләре. Әбием, әйтмә инде шул сүзеңне, картайдым димә, яратмыйм ул сүзеңне. Мәңге яшь итәсе килә сине. Рәхәтләнеп яши башладың гына бит әле. Син бит безгә бик кирәк. Әнә, оныкларың да авыруыңнан да куркып торалар үзеңнең. Син үстердең аларны. Син булмасаң, оныкларың яшел чиремгә басып йөрүнең рәхәтен каян белерләр иде? Сандугач сарауларын каян ишетсеннәр алар? Сөтле чәйнең тәмен дә синнән белделәр бит алар. Рәхмәт сиңа, әбием. Барысы өчен зур рәхмәт. Исән бул берук. Безне сабый булу бәхетеннән аера күрмә. Син безгә бик кирәк. Я Раббым, әбиемнең күзләреннән тамган яшьләр бары шатлык яшьләре генә булса иде. Бала, онык кайгылары бүтән күрмичә озак яшәсә иде, кадерле әбием. Яшем сорамагыз. 18дә. Яшти сезнең белән һаманда. Элгәреге генә авырайды, мәшәкатьле мәхшәр заманга. Элекеге кебек кызы түгел, адымнар да җил атлаган. Итәкләр дә салындылар күптән, тез башларын чак-чак каплаган. Ак яулыклар яптык башларга да, аклык өмет итеп язмыштан. Саклар өчен газиз балаларны бераз гына гынах, ялгыштан. Көйләр түгел, күбрәк дуга сүзләр пышылдылар кайнар иреннәр. Килен генә түгел, бик күбебез булдык инде әнкәй, биемнәр. Балалар да җайлап оя кырды. Юанабыз онык яратып, яшәешнең борчы мәшәкатен сабый назы белән таратып. Тик күңелләр генә картаймыйлар, күбәләктәй һаман очына. Якыннары гына җитмәгәндәй, күкрәгенә урап алып кысып бар дөньяны тели кышарга. Котлы булсын әбекәем туган көнең, мин бит сине бик нык яратам. Рөхсәт итсәң, иңнәреңнән кышып, барлык кайгыларны таратам.
Qadrli Fərisə apa, ınığınız Nuriya gailesi bilan maxsus sizga deb muzikal küştənəşdə yolli. Rəxətlənib tınglağız. Yığınır bir selerde biz bit üstek senin koynundan bala şakının bütün matur şağı uzadı ebkey senin yanında. Görsetti kıyın şaklarda dayanışım, yuvanışım buldum yazmış küpürlerin şıkvanında. Ömer uzgan sayın sağındırıp İske düşev avıl uğramı Sinin bilen yürgen su boyları Çilek şivan urman kırları şaklarda dayanışım, yuvanışım buldum yazmış küpürlerin şıkvanda. Rahmetlemin sima ebegeyim Sin bolğanğa yaşim süyünür Bizden barı olu hürmet görür Yaşa eli eyde süyülür Yuvanışım buldum yazmış küpürlerin şıkvanında. Ağabeynin apak dilekleri yol görsetti kıyın şaklarda dayanışım, yuvanışım buldum yazmış küpürlerin şıkvanında. Dayanışım, yuvanışım buldum yazmış küpürlerin şıkvanında. Yazmış küpürlerin şıkvanında. Фәрисә Биктимировна Нугайбекованы матур гомер бәйрәме, якты туган көне белән чын күңелдән племянницасы Гөлфия Бишарова гаиләсе белән котлап китергә булдылар. Әни мурынына калган, иң кадерле, иң газиз апамның елда килә торган туган көне җитте. Минем күңел бүген бик шат.
Чөнки Аллага шөкер, бу бәйрәмеңдә дә сине кышып, котларга мөмкинлегем бар. Апам безнең бик тырыш, эш сөйшән, сабыр, акыллы, тыйнак, мәрхәмәтле кеше. Күпме генә авырлыклар кичерсә дә ул зарланырга артык яратмый. Биргәненә шөкер кылып, көндезен елмаеп, төннәрен мендәрләр юешләтеп, кешегә күрсәтмичә авырлыклары белән көрәште. Мин апама карап сокланам да, бар яктан да үрнәк алырга да тырышам. Фәрисә апам, кара әле ягъягыңа. Гомереңнең көзе җитеп, уңышларны барлар вакыт җитте. Ә уңышларың шөкер. Оныклар, оныкчалар синең тирәли бөтерләнеп йөри. Я Раббым, кадерле кешемә озын, иманлы, гыйбадәтле гомерләр насыплар кылсын. Һәр көн сине котлап кояш чыксын, сине назлап җилләр иссеннәр. Яшәү матурлыгы яме булып, көн артыннан көннәр үтсеннәр. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, читләп үтсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт баш ишеңнән уссын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Кадерле Фәрисә апа, якыннарыгыз бүген сезне назлыйсылары гына түгел, чын күңелдән кышып алып, яратысылары да килә. Әлегә аны җыр аркылы башкаралар. Без кушылабыз, бәхетле булыгыз. Çaklarda günelenge şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan çın dostlarını tərək olsun sima avır çaklarda Yaxşı ayaz bulsun Durmuşum güge Koyaşın orunu sive Diksina büge Sağışlarını unut Yılmayıp yaşa Yıldızlarda gökten Sina endeşe Güneline şatılık dolsun Bəxtlərlə yakınlardan Çın dostlarını tərək olsun Sina avır çaklarda Güneline şatılık olsun Bəxtlərlə yakınlardan Çın dostlarını tərək olsun Sina avır çaklarda Girek yürekteki cırlı cirge taratıp cırlıyım senin için seni yaratıp Güneline şatılık dolsun bəxtlərlə yakınlardan Çın dostlarını tərək olsun sina avır çaklarda Güneline şatılık dolsun Bəxtlərlə yakınlardan Çın dostlarını tərək olsun Sima avır çaklarda Tuğan könün büyügen Türlü büləklər
Köngelidən çıkman matur tilekler Şartlıkta kaydı da bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizine gömerge Köngeliğe şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda Köngeliğe şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda Köngeliğe şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda Köngeliğe şartlık dolsun bəxtlerle yakınlardan Çın dostlarını direk bulsun Sina avır çaklarda